Бүгінгі күндә Мөслим авылында 4 районда 37 мәчет эшли. Мөслимдә яңа мәчет дигән эшләр райондашларыбыз ярдәмендә сафка басты. Район башлыгы Альберт Хуҗин бәйрәмгә җыелучыларны сәламләп, мәчетнең нурылы бирегә килеп җанына тынычлык табучыларның күп булуын теләде. Бүген Мөслимебезнең тарихына кирип кала торган көн, яңа мәчетебезне ачабыз районда. Менә нинди матур кояшлы көн, кояш ничек үзенең яктылыгын, җылылыгын бөтен кешегә дә җиткерә. Безнең мәчетебездә шулай итеп эзләгән кешеләргә үзенең нурын биреп торыр, иман нурын биреп торыр. Мәчетне ачу тантанасында район башлыгы Альберт Хуҗинга, шәхси эшмәкәр Розалия Габдрахманова, игенәче Дамир Каюмовка Татарстан мөселманнары диния нәзарәтенең Аллаһ йортын төзүдә ярдәм күрсәткән өчен бер төркем райондашларыбызга Мөслим мөхтәсибәтенең рәхмәт хатлары тапшырылды. Шушы мәчетләр ишәю белән инде тагын Аллаһ Тәгалә кәримендә хәерле бәрәкәтләр бирсен баршаларга да Аллаһ Тәгалә кәримендә халкыбызны дингә китерү өчен Аллаһ Тәгалә тагын бер фарсат безгә мәчетләр кирәк. Безгә бу мәчетне ачу бик куанычлы хәл. Без буңа сөенә килдек. Сөенә килеп моның ачылуын күптән көткән идек. Bugün менә шатланып, менә авылларның имамнары җыелды, мөслим халкы җыела. Бу үзе зур мөрәвәт. Ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге Казан мөселман мәдрәсәсен тәмамлаган Ислам хәзрәт мәчетенең имамы итеп сайланды. Кирпечтән салынган бина 2 ел эчендә сафка басты. Биредә иратлар һәм хатын-кызлар өчен заллар, тәһарәтханәләр бар. Мәчеттә бер юлы 45 ират һәм 15 хатын-кыз намаз укый ала. Хәзер мөслимгә кайсы юлдан килеп керсәң дә мәчетләр каршы ала. Уку, өйрәнү, гыйбадәт кылу, иман йортына йөрү өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.